Галиаскар Камал театрының 130-га якын артисты Санкт-Петербургка гастрольләргә китте. Зәңгәр шәл спектаклен төньяк башкала тамашачысына тәкъдим итәләр. Труппа Георгий Товстоногов исемендәге зур драма театры сәхнәсендә чыгыш ясаячаклар. Зәңгәр шәлне бүген күрсәтәләр. Репертуарда Дон Жуан, Хуҗа Насретдин, Банкрот һәм Бабайлар чуагы спектакльләре бар. Без театр җитәкчелеге белән Skype аша элемтәгә дә кердек. Санкт-Петербург шәһәрендә инде Галиаскар Камал театры 25 ел, 30 ел булмаган һәм бу Татарстан Республикасына һәм дә инде Питерда яшәүче татарларга зур бәйрәм. Санкт-Петербургта яшәүче татарларны уяту, спектакльләргә китертү, аларга шундый легендар спектакльләр, классика, заман драматургиясен күрсәтү безнең өчен зур вакыйга. Гастрольләргә ишәктә китте. Хуҗа Насретдин белән әлбәттә социаль челтәрләрдә шундый исем астында видео урын алган. Аларның Казаннан чыгып барышы дип шаярта халык комментарийларда. Чынлыкта исә бу Казанның Бауман урамы. Хуҗа Насретдин спектакле геройлары халыкның кәефен башкаланың җәяүләр урамында күтәрде. Хәбәрләр чыгарылышын гадәттә